Тату аш татлы булыр ди татар халык мәкале. Сәлам дуслар. ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы безнең тату, дус, матур һәм тәмле тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм инде бүгенге кунагыбызны да каршылыгыз эстрадабызның популяр җырчысы Гүзәл Идрисова. Гүзәл Идрисова бахтир ярыймы? Ярый. Хәерле иртә. Дефис аркылы. Хәерле иртә, хәерле көн, кемдер бәлкем Америкада карыдыр, хәерле төн. Һәм башкалар. Австралиягә да андагы яшәүчеләргә сәлам. Сәлам. Я, Гүзәл. Үзең генә килдең. Үзем генә. Кайда алар? Дүрт егет. Иртән барысын да тараттым, киендердем, чәчләрен тарадым, уяттым, шәйләр эшерттем. 4 мужикны озатып җибәрдем, менә үзем кәнфитләнеп сезнең янга килдем. Кемдер мужикларны да, кемдер кызларны. Әйе, менә. Синдә ничегрәк? Кияүләр ди хәлендә, кияүләр. Мин уган чәч үрәсе юк. Безне тизрәк. Кара, миндә чәч үрмим шул. Син нишәтәсең? Хатын үрә. Или сез пылесос белән генә әйтәсезме теге? Безнең уллары үзләре үрәләр үзләре. Синекеләр җайлырак шул. Минекләре кичкенә бит әле. Шулай шул. Безнең кичкенәсе белән генә инде. Ярар. Булай барысы да яхшы. Аллаһка шөкер. Ярар, әле сөйләшербез. Малайлар турында да. Сөйләшербез әле бит тапшыру озак. Сөйләшербез. Әле инде темаларга да сөйләшербез. Безнең башта шилә баштарга кирәк. Безнең тапшырубызның шарты бераз гына үзгәрде хәзер. Хәтерләсәң, элек без фотография күрсәтәдек, менә шул фотографиядә кебек ризык әзерләргә кирәк. Хәзер алай түгел. Хәзер без монда ингредиентларны җыеп салабыз. Нәрсәләр теге исә бу ризык әзерләнергә тиеш. Син шуларга карыйсың да үзеңнең бик бай тәҗрибәңә таянып, Булат мөгаен бу шундый әйберләр дип, мин шуны ясап карыйм дип, шуны пешерәсең. Тапшыру ахырында теге фотоны тәки миңа җибәрәләр телефонга. Чагыштырып карыйбыз. Әгәр дә син пешергән ризыкта һәм булды. Туры килсә, икесе дә бергә тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмар металл заводыннан әлеге Кукмар атабасы Бахлар гаиләсенә кайтып китә. Сиңа ияреп. Табаларны бик яратабыз без. Сиңа ияреп кайтып китә. Әгәр дә юк икән, Гүзәл. Таба кая китә? Таба китә әнә шул. Сезнең гаиләгә. Әйе, җиһарсын җиңел әле. Безнең гаиләгә китә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Алайса син әзер булсаң? Әзер. Әйдә, тәмле көрәшебезне, таба өчен көрәшебезне башлыйбыз. Гүзәл, менә бөтен нәрсәләр шул, әллә ни күп ингредиент. Юк монда сыр, әшмәтән, 3 помидор, тавык тушы һәм петрушка. Бу бик пыпыга шаптыраны. Бу бик пыпы. Әйе, бик дөрес ингредиентлар шундый менә. Давай берән сәйештіріп қарайық. Нәрсә әзірәп була моны? Менің ойлауымша енді сразу күз алдыма келе, менә шушы түшкәне бөлеп, тапаланған кебек ит духовкага запекайтып, сметана белән бояп, майонез ярамый. Сметана белән бояп, өстенә матур-матур бөҗрә помидорлар куеп, сыр белән уып өстенә куябыз да, духовкага озатабыз. Аннары ашаганда кырыена бизәр өчен петрушка куябыз. Мен күз алдыма сразу шул килде. Бик җайлы. Җайлы һәм файдалы. Җайлы. Әйдә шулай эшлибез. Кирәк булса, сиңа кастрюльләрне, табаларны куллана аласың, кирәк булса. Пешереп ала аласың. Ярар. Пешереп алсаң тизрәк. Әйе, башта кыздырып алсак, аннары духовка заткана тизрәк башыннан да дөрес. Шулай бит, әйме? Әйдә шулай итеп башлыйбыз. Әйдә шулай итәбез. Әйдә. Миңа шулай күбрәк, юк, алай тиртәнрәк. Әйе. Монда ике ягынан да бөтен ягына тырышлы итеп алабыз, әйме? Матур төстә дә булачак. Матур төстә дә булачак. Син хәзер матур итеп аларны кисә башла, шулай итеп. Мин башлыйм алайса. Мин үзебезнең спонсорыбыз турында да матур сүзләремне ирештирәм безнең телевизион тамашачыларыбызга. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмар металл заводы. Сезнең һәр барчагызга да хәерле көннәр тели. Ашларыгыз тәмле булсын ди, алартага да тәмлерәк булсын өчен үзләренең кибетләренә чакырат. Кукмар сәүдә маркасы ул инде вакыт белән сыналган савыт-саба. Интернет кибет аша алырга мөмкин әлеге товарларны, табаларны, кастрюльләрне. Кстати, интернетта хәзер менә булай заказ бирү беләсең ничек нык актуальләшкән. Хәзер бик популярлашты. Нык актуальләшкән. Кешеләр заказ бирәләр, өйләренә хәтта китереп бирәләр. Монысы бер. Икенчедән, кайбер татарлар, инде күпчелек татарлар тотып карарга ярата. Фирменный кибетләре бар Кукмарада. Казанда 4 кибет, менә 4 районда яшәүчеләр өчен дип әйтик. Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре Рихард Зорга 11Б Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23Б бу кварталда яшәүчеләр өчен һәм инде авиатөзелеш районнары өчен Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан бәхетле кибетенең беренче катында. Менә барасыз да әлеге табаларны, кастрюльләрне, казаннарны тияп кайтасыз. 8 мартта сиңа әгәр дә шундый бүләк итсәр син
Мен бик сөйнәм, мен яратам шундай кирәкле. Кирәкле. Миңа илдән сузган елны беләсең нәрсә бүләк итте? Нәрсә? Утук. Юк, утыкны мен үзем алдым. Тәрәзә жуа торган, хәзер әйтәм, пылесос для окон дигән әйбер бар хәзер шундай. Башта кнопкасына басасың, су сиптерәсең. Булай итеп ышкайсың да, губкалы шундый озын ни белән. Аннарсын икенче кнопкасына басасың да, шушы пычрак суны тартып барасың. Махып жуа. Жин шуштин пуштиннар бүләк иткәнче, нормальный бер бүләк итегез. Кирәкле зато. Бөтен гаиләгә файдасы килә. Мин вообще менә иратларга гел шуны киңәштерим бүләк итәр хатыннарына. Әйбәт бүләк. Ул бит хатын өчен, кыз өчен түгел, ул сезнең гаилә өчен. Бөтен кеше куллана. Сезне тәмләү шаталар. Так, шулай эшләргә булдыкмы? Мен моны турадым, кистем, урталай жардым. Хәзер миңа моны бәлки генә Тапалабаларга кирәкме әле? Тапалабалар һәм мариновать итәргә бәлки генә. Топ. Кыйнап аласың килә инде. Безнең кыйный торган әйбер бар я. Хәзер әйдә без аңа булай итәбез, яме? Нанда пакет бар, мен тапам. Шешерәмәсен өчен кемнәр инде безнең күптән тапшырыбызда тапалаган юк итләрне. Бу бичә калган эше биткән? Мин сабыннап җуылган. Ике катсыда. Машинада әйләндереп алдык. Молодцы. Стиральный. Менә шу. Хәзер әйдә кыйнап моны. Каплап кыйнарга кирәк. Син кыйнарга яртасыңмы? Юк, мин кыйнарга, мин гомумән сугышырга яратмыйм. Сездә бит кызлар. Бездә по-другому никак. Синдә. Ох! Бар бит шундый. Мама одного сына кемәл ул? Рядовоймы, солдатмы? Ике малай булган әниләр. Уже теге прапорщик. Өченчесе? Өч малай булган спецназ. Да, ә миндә дурчата, әле атасы бар бит. Так что кыйный торган әйберегезне китергез. Син алайса элитный спецвойска инде. Вообще мен укымышлы. С высшим образованием. Мен ул җегетнәреннән ничек кылды. Молодец. Менә җәмәгать, без инде монда күрсәтеп тормадык сезгә дим бер шатыр китергәнне. Гүзәл молодец. 4 малай үстергән. Кул устары биткән диген. Кул белән генә бәрде. Ярар. Әйдә, нишибез? Хәзер менә Мин табакны сиңа май бир әле, майында бир әле. Майында. Әзгенә сол, майлы ярамый. Точно. Çok кирәк булса, зурак таба да алып ярар. Ярар җитә. Заны бит. Без бәлки генә маринатлыйбыз. Бәлки генә, әзгенә тасалабыз, әзгенә. Әйдә. Чөнки ярамый бит. Так. Biz tuzlu oşamıyız xar, гаилә белән. Бөтен кеше күнеге бетте. Кай вакыт лимон белән дә сибәм дә. Кеше, попада. Күрдегезме? Бер кеше уже күнегә синкә. Это дело привычки. Шуннап менә, акыллы сүзләр әйтәсең. Дөресе шул. Бисукны кашырып куям. Монда бик күп салма син. Салмый. Мин аны ашкым бит әле. Тукта. Димәк, тузны кибетәсез, бисукны кибетәсез һәм икмәк. Аккында, шулай бит. Икмәк мин гомумән ашамыйм. Малайлар ашый. Ипи май. Аларга энергия кирәк инде. Алай дисәм без үзебездә бит инде үстек ничек шул ипи май инде безнең. Бала чакларында бар иде. Сам итәмнеш кушылыйм. Ипи май бар иде. Гамбургер урынына. Ипи майга тагын әлеме бар бер әзгенә bestеге. Писок. Алар яшендә ярый әле ул. Балалар яшендә. Бездәкләр желе сала, бал салалар өстенә, тутырып сгущенка. Син сатып алма ул сгущенканы нигә сатып аласың? Алар үзләре белән мәктәптән апайтмыйлар бит инде. Ярар. Әтиләр ола, әтиләр ярата. Тәмле тамак. Иназбах инде ул. Инде. Иназбах. Улы улым. Бара, ярар. Мәктәптә уңышлар ничек әйдә? Ничек уңышлар Аллага шөкер, менә уртанча малай бит 1-нче сыйныфта укый. Гомергә теге иң соңыннан ята торган җокламый торган малаебыз һәр мәктәптән кайтканда җоклап кайта. Шул хәтле авырый, информация күп бит инде. Әни, кичкенәсе балалар бакчасына йөри, ансы бик тыныч. Көннәр буе рәсем ясый, садикта да ясый рәсем, рәссам булыр ахыры. Уртанча малай шөгыльләнә дзюдо белән. Ни белән бирәләр? Агач кашып. Бик антиспортивный, выносливый, бик җитез шундый. Ул дзюдо белән шөгыльләнә. Улы малай безнең 4-нче сыйныфта укый, баянда. Баян, тальян, хромка, үзенә бик ошый. Музыкантлар гаиләсендә менә. Мин аны күреп бик сөенәм, беләсезме? Бик теге сөенәм. Димәк, мин әйтәм, безнең әле кызлар җырлый калса, андый-мондый балалар уйнаучы баянчылар була икән. Аллага шөкер, үзенә дә бик ошый, бик тырыша. Инде туган көннәрдә дә гармуннар алып бирдек. Менә ул яктан сезнең гаиләгә мин теге респектны әйтәм. Аның уйнау саласың тегесенә, сыя бугай. Сыя.
Bir seni de eğlendirip de alırga bula buğa indi hadi. Ana tegesi motorlangan mı? Eğlendirip alayım mı öyle? Güzel mi eğlendirdim? Evet buğa mı? Aye, motorlana bu. Ey kokumara kokumara. Şep indi bu tobalar. Şep. Tepesime de. Aye. İpten yumurka tebesi şunda kızdırabız. Kişi elimine zip ne yasadım. Tegi kotlam ip bilen, berengi bilen kokmara tobasında. Aa. Is gitmeli bula. Şunda. Rulayım ha. Aye. Hadi kızım emine. O kadar şey evet buğa iken bu. Aye. Kızdırıp alsam. Bizrek de Мен bular. ablayı bir göstereyim, men ablayı bir şey. Biz hazır bularını mında dizemiz de, sen bularını mesela işkart ettirasın. Aye. Bizden bugün retsep big gadi hem big dis şeyine turgan retsep. Hem de sıyık may oruna hazır indi popışniklar. Masla gıhıy mayı kullanıyorlar. Min kokoslu may yaratım. Mene, ansı da yarayı. Min de aha konektim indi. Şuraya mı? İyi de bizim de şurada. Temne bit o aromat ne bik. Yarar, karale. Müzik maktabının neçenci sınıfında okuyor Kamil? 4. Tam bir yıl kalıp bara. Uzikiler çıkaramın, nasıl? Nasıl aye Rusya kilerinde tınlaganda o'zi oynab o'tira. Mana hozir bu kunlarda hali bik qoti yonib ketdi. Ne yirene? Marş Прощание славянки. Chunki klas bilan 9-mayga shul jurnalistlar ekan. Ul aytadi, men buni yiranem. Men buni yiranirga tegish deb televizordan qobizib, YouTube'dan topib, akkordlarini topib, YouTube'dan shunda o'zi yillanib turadi. Ne shunisi sindira. Ham tag'in bir sindirganda bir tonalnisida o'zgartira ola. Modulyatsiyasi. Masalan, ne? Nasıl bir mühim bir bayançılar için çünkü Aye. anda sen bir türlü oynara öğrensen anda ikinci tanesi özgertkende barmakları kuyuluşu indi başka. Aye, mana menga Sağ ol, masalan bir. jir o'ynay, menga tovushima kelmaydi. Aytam, menga o'g'lim bu yuqori aydi, tuban aytasingmi? Alıp koyalım mı? Degesh, aye. Salsam yarıyor mu? Aye, Nasıl maylamasak da bula bitmiyor, mayda bitmiyor. aye. Hozir o'rin bu şey. Hadi boş boş bize. Men shunda tonalisini o'zgartib, menga to'g'ri keltira. Men shunisi shu. Shuni o'nglay, Hop. tonalisini o'zgartasiz. Aha, salmasın da. Şimdi kızdır bala. Şuna indi. Молодец. Bu yil hatta mana menim әти de bik montajерлый bit инде Тукай районы Яңа Бүләк авылыннан Илһам Абдушакиров якташы минем әти. Bu yıl Сабан туйга инде Камилне бронировать итте. Махсус Шушы кунак. әйе, шушы көннәргә кызым нитмәгез әле малайны миңа кайтарыгыз, мин аны алып кайтып җилкәсенә кулымы куеп, майдан буйлап җырлап чыгасым килә ди Камил уйнап. Унук белән. Әйе, бу шундый бит шатлык бабай өчен. Әйе, авылдашлары алдында инде бик Горурлык хисе иде. Әйе, бик каты горурланды. Рәсмәт, Бабай рәсмәт. чөнки үзе дә гармунда уйный безнең. Alıp koysam da bula. Әйе. Ул яктан әйтәм бит күстимәсен, димәк татар халкының мәдәниятенең Әйе. моңының дип әйтәйгәндә киләчәге бар. Шундый җегетләр булганда. Так, спортсменнар шулай кирәк. Кирәк. Ансыда Якларга, сакларга. Күрсәтә кичәле укытучысы Ван Дам дип Инстаграмга төшергән безнең Рамил Ван Дам дип. Чөнки аның растяжкасы бик көчле. Менә бер ел эчендә шушы шпагатка да утырды, и кичә инде теге турникка аягын куеп, шулай итеп иң узак торучы егетләрнең берсе булган һәм иң биеккә күтәреп торучы. Жан-Клод Ван Дамга сәлам әйтәбез дип укытучысы булай итеп Инстаграмга төшергән. Һәм астында Ван Дам да куйган. Молодец дип. Шулай. Аккаунтын атмыш әйтсәгез, шулай була ди коллаборация ясап. Так. Кечкенәсе бик теге йомшак, назлы, тыныч, миңа шагайнансы. Шундый ни генә Иркә. Иркә. Шибен тисә шеритер. Юк, алай түгел. Юкмы? Юк, аны җылак түгел. Җылак түгелме? Просто кыз бала шикеллерәк ул. Әллә кыз көткәнгәме шунда. Рәсемнәр ясый. Миңа кухняда булыша, кстати. Бәрәңгеләр Безнең тураша. кичкенәсе бик усал. Ут. Мин күрдем. Ул сезнең ут. Ух. Әллә инде кем көткәнгә дип. Әйе. Ул бит менә Мин шундый көтмәгән ут белән идем, тыныч көткән. булганда әйбәт кавышалар диләр. Яра. Сезгә ничә яшь әле? Эш. Безгә 6 була нормаль инде. Нормали дуртула. Әйе. Яшь. Безнең кухняда салатлар ясый, окрошканы ясый белә. Шулай безнеке ашарга ярата. Менә инде тандым. Кем белә? Бәлкем Безнеке бик ашарга ярата. Аллага шөкер. Так. Салфатын, конечно. Куркыта инде. Малайны жалко. Үз җегетләрне булай тудырга кирәк. Малайны жалко. Яра аштырмаса. Ышанычлы кулларга дип. Шунда калдырыкмы? Әйе. Шунымы? Әрәм булмаса. Әрәм булмасын дип ашады. Моңа инде күп калмады инде хәзер. Бу иң таза кисәк булган ахры. Булган микән бу? Булганга шаган. Булган дип. Матур иде. Бик матур иде. Бу ягы кирәк тә матур. Әйе. Вот. Всё. Моның эше бетте, монсынака. Әйе, сен алып куйсаң була.
Endi duxovkani qabzırğa buladыр endi. Unutqanman bit men ana. Sizniki tez жылына. Hazır biz Hozir ne ishlaymiz? bunun üstüne qoymoq silamiz. Sıla. Так, degan ne bilan kistочка bilan silamiz. Bunun Qo'z qanoti bilan. yo'q, shuni bilan. Endi bunday bilan. Sıla, shuni bilangina qos qanoti ko'proq. Mana shulay. Bo'ladi. Temni bo'lsin, nima? Qos qanoti u maysalarga ko'proq. Hozir Kuylangan. bütün narsani shundan silalar. To'rtqada neni? Ha, shulay berganmi? Ayy. Ha, şöyle. Ölikte şöyleydi. Qos qanoti bo'lganda. Ya, tag'in nelar sili olasın? Yara ijod. Jırlar endi biz jırlar. İjat so'ngorada duetlar. degan nechikdir duetlar nechikdir nittal, пока ikkinchi planga ketdi, пока sольныйлар bilan shug'ullanamiz. Sonra jırlar yazdırasız. Ayy, mana tug'an kun degan jir ijod etdi Ilnazbek Matur kelib chiqdi Rustam Zaquvon so'zlarini. O'zi yozdi, atiyimning tug'an kun degan bizning tug'an kunlar temasi bek populyarlashdi so'ngorada. Sizde bir umlab jır bar to'g'misiz yo'q tug'an kunlar? Yo'q, mana shu ikki o'yinda. Ya bar endi. Ham ankaylar Xabar temasi. o'tadi. Ay, g'umr bor endi Ilnazning. Hali yosh bo'lgan sayin ko'proq shunday jirlar keladi. Aminim so'ngorada anilar temasidan bag'ishlangan ikki jirim bor bitini. Nechikdir shu temaga netdim. Men kirib ketdim. Yaratılda o taqdan haydamiz. Olib shit kerak etib qo'ydi. Mana pomidorini da turab. Yo'q, shit kerak qo'ysan da bo'ladi. Qirg'ag'ana qo'y. Nasıl sema? Свежий. Mana. Zupчик. Bunun ishi ko'p qolmadi bitta. Ayda bo'lay ishga kelib boshla. Pomidor kesganchi. Zupчик. Pomidor kesganchi sen sirni ayirib olib solasizmi? O'p tashladim. Tamamda zupчик narsalar ko'raman yo'q ekan. Evet, qara, nishaysan. Boshda men pomidor tilimlab solam, anlarig'ini sir. Asirni uasingmi sen? Ayy, uam. O'tirib tursin bunda. Ha, men o'ylagan boshda sirni olib qo'yasan deb yara. Men tizza baram по пути. Ketdik. Boshla. Boshla. Neler ben bıcıralap tugum ne Ayda bıcıralap. Ketdik. Sen tizza bar. Yo, men bilmayman. Men ayta ders ishlamaman. Ondan so'ng aytarsan bo'ladi. Sen mana aytding. Yolg'iz bo'ldi deb. Mening bunday ishlarni malaylarim bo'lisha yasay. Men yashatib beraman-da, ular tizzalar pitsa yasaganda. Ну, pizzani endi men de pishirishim. Pizza yaratalarmi? Yarata. Qaysi bola yaratmay pizzani deydi. Tak. Ana qo'llanib bitirasizmi? Yo'q, chitda yaray. Yani Agar qo'llanib servirovka bilmasang, yasaganda. uni yo'q deb ketasan. Yo'q, servirovka sanda можно qarayman. Balkim kelagi shu qaraydi. Balkim kelagi. Yarar, bizning bunda ish bitdi deyarlik. Tak. 1 2 3 1 2. Jamoat, bizning endi ish bitdi deyarlik. Mana pomidorlarni tizdik. Hozir bunda sir urib solamiz-da, duxovkaga uzatamiz. Bu ishni ishlaganda siz bizning bilan birgalashib reklama qaraysiz. Dostlar, TMTV telekanalida Tamli kurash topshiriq davom etadi. Hamda siz biluvingizcha, bizning har bir artistga ayrim bir rubrika hazırlanib qo'yildi. Sen Hazır. Hazır bo'lsam, bugungi rubrika kuyni eshitib toni. Lekin ul kuy kiridan yangrayacak. Oxirdan boshina. Anladingizmi? Masalan, Bulat bo'lsa, Talub degan kuy yangrayacak. Talub degan kuy, demak bu Bulat bo'lacak. Yarar anladım. Mesela toza degan ki yangrayacak ekansan. Ozod. Ozod bo'ldi. Men angladingmi endi? Anladım. Ne qushuluq lekin kuy bilan. Ketdik aka birinchisi. O'zimda bilmayman narsa ekan. Bu tatarcha Rusyada bularga mashina. Ayyo, bu sening jiranda bularga mumkin. Ana jira qo'yasan. Bu kiyigini. Bu tatarcha tugul Bu yo'qlar. nedir? Türkçe kebek. Tanıdın mı? Yo'q. Men de tanımam. Bir tanış şimdi bu. Irat jirlaydi. Точно buni Irat jirli. Tanımadık biz bunu, bilmedik. Qo'shig'i.
bir tanımın. Пошел налево. Men ala yürgen bulmaşına bilmeyeyim onu. Yok, men şöyle bileyim, bu ne diye jırdagan ekan musun bunda? Kim öyle? Grey. Elvin Grey mi? Ya. Ну вот приехал я поздно ночью Anladım. по Sen bitti работе. anlaşıldı. Biz bilmedik bunu yara. Город Сочи. Buna ben de bilmişe kaldım. Ay. Salavat Zakiç. Şunday kızır, перевертыш. Kızık yağmur ekan mi? Erteler yok mena tugul miken bu? Maturjak. Gitmedi. Salavat Zakiç kan anladım. Eminim yumuşak salavat tugul bu. Ruslan Keramutinov kazanışan bu. Hazretem. Garmonlar oynayı bilsen tugul. Utanmay, temiz Salavat Zakiç mi? Yara zırşısın bildin. Ayı. Ustanma. Yos ile de kite. Sana bir bağ olsun. Молодец. Biz seninle yarışalım. Получается. Yara eke o yarışalım. Sana bir bağ. Sen yarışasında tanımadım ben. Güzel biraz. Güzel razma. Neyse bir tane. Aşağıdır yürek. Oralar çötü. Yaralar. Şugur ateş. Oralar. Şol sözünü hatırlamayın. Aha. Şolay buğay. Hazır tanıyoruz. Originalı. Sözleri kirek. Fortepiano. Ana oralar din beti. Ayı. Oralar все уже, значит. 2-0. 2-0. Bildin. Sözleri de geçirdim. Так, bu dördüncü ki. Ayı. Eşe diler. Zeynep Erkadinova. Şol buğay. Zeynep Erkadinova. Ayı. Eşe buğay bu. Eşe diler. Haydi. Buldu. Eşi deyip öyle. Ayı şol ettim mi? İşkan ol. Zeynep Papa'nı любой жерде tanımayım. Direkten geçirin yaratasın. Ana bütün jırlarım. Nesin bu vakti bir Ышқы романсты ойлап яратам. Алар Зифара bilen jırlar. Ой, вообще. Yürekten may Kaçırdım bulur. bu kayın. Kaçırdım. Kay vakit ana radyodan koyuyorlar prям. Mis gitmeli. Gittik. Aldı mısın bildik. Bildidir sıraya. Tane iki jır kaldı bu kay. Sizlikler var mı? Салют, Федяшев маршы. Ha! Mındaylar bulamdı. Тоже instrumentalkılar. Min bilmedi. Birge iş. İşke bir. Tattara. Sın bulsa. Men barcha o'qib yetolmayman hatta ishga ikki bo'lsa da. Tan taradan tan taradan tan. Инструментальный тоже произведение бывает. Tan taradan tan. Kim elefterin?
какой-то классическое произведение бик матур шундай. Вольфганг Амадей Моцарт. Сен мұны дұжым яғаным бар да? Yok, мен ишіткен бар бек көп бір телевизорда. Канал Культура. Времена года Вивальди. Весна. Яз. Мен аның білесің бе? Қышыны білем. Шыны бар шыны. Бек қаты шынды бар шыны. Қорқырегенде әйбет. Амынсы яз жеткешінде. Тамшылар, қышылар қойта жылы яқтан. Сасуркалар келіпші. Кім кәлерсе. Хор ішіліпші тегі тубайыр. Зор тауышынан шыны. Бітін исілкіліп тұранды уақытта. И балалар сүйіне біздің, обычно, шуай. Ішіліп қор түшкенде. Бұл бітті ме біздің? Шының білән, шул ішке бір исәбі білән, еңді güzel edilisi. Ура! Нәрсе шлей? Жанама? Біздің бой бірде пішіп шықтық кебек енді. Әзір бұға әйді сырыны қыра тұрек мұсың? Болады. Әйде сырыны қыра тұрек әлі, әйде сырыны қырабыз да. Так. Сен сырыны шында қырдай ме? Шул тарелка ма? Бұл бет сервировать тұр шын тарелка меға. Әбі меға башқа ебір беремін. Шулай мені. Істіне қырасың бе бәтетіп? Yok men ayırım kıram. Atu kırıkırılarını şişirem teğim. Şunda Biz tane kiri tığamız tağın. Şunda kırayım da eyde. Anlar tağın çok kilem. Tağın çok kilersen ayı nesesi var inan. Açı takmazsın bu. Yarı alay yarı. Alay işlerge yarı tak. Bunu kursatıp kırayım mı? Tak. Qara bulğanda indi bu bizden. Tanıtıp alasına. Birazdan atıp alası qalğan da şunun bilen şu. Hisleri təmli. Qari bizini belə bu. Kokmara tabası için kireçte güzel ederiz ve bugün jengip şavar miken yok miken? Şarlot köpşirge eybettir bu Tara bu nişe var. Minga kirek o. Nay motor uzi. Motor. Былай искеде təmli. Men bundan bütün sıqırı bitireyim mi? Men yöretem mulşa bulğanını. Mulşa? Bizden bit. Oğuzlar көп. Qırı bitireyim mi? Yok. Salıp qara hadi salıp sen salıp qara. Bizani sırrını böyle aşağı bitire alırız. Әрем етме демекші болсын. Так. Мотор етіп қойық. Сізге шығам жамағат. Біз нәрсе келіп шығарат ештеген білмейбіз. Güzel de, мен де қабір неше минуттан біз аны білешекбіз. Дәрес юлда бардың мекен, сен yok мекен деп. Так. Бұла бұнысынан соғын, тағын біз мұны или тағын біразын шебетіп аламыз да. Бұл бектемні дұрыс тұқылану ризығы бола бұл. Қотын қыздарға міне деген. Пыпышный. Қазір бек модны бит, пыпы. Пыпы. Яз күні яз еткенде бекеректі. Көп күні ератлар да пыпы да отыра бит. Сен өзі отырмайсың сен болады? Шек отырмайсың. Гәудәң матур шул. Рахмет. Мұнда ішлеген кіші мұндай бұларға тиіш түгіл. Тәмді кірішті. Рас еттенерге де керек. Қарда... Бізде фитнес күшлі, фитнес бұйыл. Барасы да yok fitness залға. Ya біздің дегустация уақытына қалды. Дегустация болғанда бірер жыр-жырлап ала аласың. Фұрсат бар, міне яңа жырларым бар дейсің. Әни турында қушымтасын, куплетін, нешек жаның тілей, көңілің тілей башқара аласың. Әйді, жырлайбыз ма? Жырлайбыз. Әнемің оқылмаған жырлайм. Әйді әлі. Өзім яздым Рафис Ғабдырғанин сөзлеріне. Кейі сүймеке, күй автор. Бұл жер бек оңышқа ерішті деп айтасым келе. Чөнки міне қой бір мәжліслерде де хатта собан туында сұрап жырлаттылар бұл жырны. Хотя өтіге бек көңілі жыр демесем. Көп кішігіне өзінің тұрмыш қатирелерін еске түсіріп, меңа хатта сообщениялар яздылар. Мен шушы жыр шыққаш бек рахмәтлімін. Һәм бұл жырны келешегі үшін ұзын келешеклі болсын дейін. Һәр бір артист шуны тілей бетейін. Ұзын ғұмырлы болсын жыр. Әлбәтті. Барлық әнкейлерге бағышлана. Әнкейімнің ақ көлмәгіні киіп, озған едім күзгі қаршынан. Шыл шағын кәй өзі алға келіп, өбіп алды менің башымнан. Балақайым нишке билләріңе, менім күлмәгіміні кимәсин. Ауыр yüklәр салып иңнәріңе, ашы язмыр сиңа бермәсін.
Біраз юғарырақ алдым. Ну, жарып шықтым. Мың сұрақ. Мың су жырайы. Шынапта енді біздің әнилер көргенде, біздің әбилер көргенде енді қазір бізге бағаларға көреге yazmasın дейді. Солай шынапта қазір. Аллаға шүкір деп яшарға керек. Әтене бізге ұзын ғұмырлар тілейбіз. Ризықлар, әйе. Дүнияларыбыз тыныш болсын, матур болсын, шулай бит. Үйлерге газ кірген, су кірген. Әйе. Частный домикларда да хәтта. Шулай бит. Қазір барлық оңайлықлар бар. Шүкір деп яшарға керек. Әйе. Güzel, біздің тауық, сені тауығым шеп шақты. Әзір. Қазір дегустация жасаймыз. Міне достар, шундайрақ ризық келіп шықты біздің. Бизәліші өзі. Бек сен сервировка мұндай дұрыселеге бек мотор бейсің екен. Тырыштым. Өзің үйрендің ме? Әйе. Табиғаттан келе ме? Табиғаттан да келедір, мен бетімді Перфекционизм. игізек гороскоп бойынша. Ол бек творческий кіші. Сен гороскоптарға шанасың. Шанам. Көрсетейін нәрсе келіп шығыра тиіш болғанлығын. Көрсетіп қарары болады. Яқын ергенбіз. Пашти да? Яқын ергенбіз, ләкин міне. Мұны қоян шынасыңында шындай бір екенін, әйме? Қыстырғандар бұлар ортасына. Әйе, бұлар. Сырларын да кесектері білен көрдің мұнда? Міне, алғандар шулай тұрып. Қора, неқ шулай улан сепкенер үстіне мен шекілі. Әйе, ансы шулай. Ансын білдік бейт. Ну, бұл тәм бойынша шул... Тәм бойынша шул келіп шығарады. Шулық, мінді. Мұнда башқа шай қыландыр болмайынды. Менді башта ойлаған. Қызық, міне, қызық. Батонға шағайын. Неме? Ашуланмайынды güzel. Қоғап қарайға әлейді. Әйді. Ей, ағының қарауы. Кәміне башар біз қазір. Мен өзім проба снимать етем. Онда қазір. Бек сочный ашаған. Екінші ұлы қыстырып ішілер біздің. Екінші ұлы қыстырып ішілер біздің. Шынапта попа. Қам тәмілі. Тәмілі ме? Тұзы жеті ме? Тәртіп. Ярар. Неше әтәсің енді? Бірнеше әтті болмай? Тәмін нәқ шол. Тәмін нәқ шол. Петрушканы шолай септім. Бик матур бизәген, сымына бұл қайтты әбілесің. Набайтеріп. Пішәнін Бір помидорын да ашап қоясы келе. Пішәнін де қойып қой. Файдалы. Қауаши бізаны. Рахмет сеңа қадірлі тамашашыбыз. Әлігі рецептіні бізге yollаған үшін. Бұл түгіл ентігісі. Саны қазір шулай көрдіңіз экрандарыңызда. Бұл тапшырыбыздың спонсоры, генерал спонсоры Кукмара металл заводынан әлігі Кукмара табасы сізге кетешек. Рахаттанып қолданыңыз. Оның үшін, бұл бөлек үшін сіз Гүзәл Идрисова Илназ Бақтың концертіне келерге тиіш болашақсыз. Билет алып. Тоба көтеріп. Тоба көтеріп. Я тобада пішкен қима қып. Әйе, қима қып келіп. Асы да яры. Гүзәл, бек зор рахмет, бір шылма? Йоқ, бір шылмайм. Сізге яқын адресini еске түсірелем. Сізге яқын адрес Рихард Зорга 11Б Горький парк Үсәдә үзәге. Ның беренче катында сізге иң яқыны шул. Аннан да яқынрагы Павлик Нурам 114 кибетләр урнашкан. Квартал ягында йөрсәң Мусин районы 23Б. Авиа төзелешенә узып барганда Ленинградский районы 27 йорт адресы буенча анда бәхетле кибеті бар. Шунда керәсендә менә шуның менә каршысында гына. Сөйләп алырга була инде. Сөйләп алырга була. Тиеп кайтырга була, багажник тутырып кайтырга була. Бүләккә дә бик матур. Бүләккә дә Илназдан сырасың. Миңа әллә нәрсә бүләк иткәнчә дигән. Менә шуны миңа бүләк ит. Комплектлары бар, зур казаннары бар. Әйгәндә бик хисап. Без кунакка килербез. Алла бирсә. Әйе. Колак тешләшергә. Колак тешләшергә, тимер аяк ташларга. Әйе. Хоккей сугарга бераз гына. Яме. Эшләр пешеребез, кыймаклар пешеребез. Булды. Гүзәл, бик зур рәхмәт килгәнең өчен, бик күңелле булды. Әңгәмәбез дә җырың да матур, иҗади уңышлар сезнең гаиләгә. Улларыңны инде Илназ белән бергә үстерегез, яме? Амин, шулай булсын. Барлык канат булып. Рәхмәт. Теләкләрең булса, телевизион тамашачыларга, анда Шаллы, Сарман якларына, Арча якларына, Аша килене. Әйе, мин Аша килене, ләкин әниләрем Сарман ягыннан барысына да сәламнарымны җиткерәм, әниләргә, тиләргә, Арчадагы әнигә. Сау сәламәт булыйк, шулай тәмле ризыклар ашап, матур дөньяларда яшик. Амин. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле керәшне һәр атна сайын дип әйтәм мин. ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Ашларыгыз тәмле булсын.